24 фатырлы әлеге йортта Рушания ханым күптәннән яши. Ишек алдан күп санлы чәчәкләргә көмешләрнең дә берсе ул. Үз территорияләренә битараф булмаган күршеләре белән бергә йорт янында яшел оазис ясап куйганнар. Тик үзебезнең генә көч җитеп бетмиде ханым. Оныклар килгәч, әлеге балалар мәйданчыгында кысан була башлый. Яшь гаиләләр арта бара, ишек алдында урыннар җитешми. Шуңа да балалар мәйданчыгын зурайтсыннар иде. Менә шул теләкләрен җиткерер өчен 34нче йорт хуҗалары бүген ишегалды җыелышында тәкъдимнәрен депутатның турыдан-туры үзенә дә әйтәләр, махсус әзерләнгән планга язып та баралар. Как бы мы хотели видеть эту программу, чтобы она... Безнең бу программаны ничек итеп күрәсебез килә? Ишек алдына керү юллары, тротуарлары, яктырткычлар, балалар мәйданчыклары, спорт тренажерлары булсын, тирә-якта агачлар һәм чәчәкләр үссен иде. Шуңа да бөтен республика буенча гамәлгә ашырырлык стандарт проектлар булдырылыр дип уйлыйбыз. Бу эшләрне күзәтү һәм сыйфат ягыннан отышлы булачак. Можно было применять. Жилью идарәче компаниясе балансында 55 йорт. Төзекләндерү моделен булдыру өчен фикер алуларны әлеге йорттан башлау очраклы түгел. Биредә яшәүчеләр активлыгы белән аерылып тора. Иске гаражларны һәм сарайларны юк итү буенча район программасын хуплап, тиз арада территорияны тузган корылмалардан чистартканнар. Менә бу наш двор программасы белән тагын без детский площадканы да зурайтсак, кичкенә генә заборлар белән тотып талсак, бик матур булыр иде. Алар халыклар инде бик шат булырлар иде. Безнең ишегалды программасын тормышка ашыру өчен 5 ел бирелә. Әлеге чорда республика районнары шул исәптән Нурлатта байтак ишек аллары төзекләнер дип көтелә. Мондый комплекслы тикшерүләр ел азагына кадәр дәвам итәр дип планлаштырыла.